Бүгүннерге мага юр кайыстыбат нүлләһеттәре айылганы бахартан карыстыгын Ден Республикатагы урухуй күрәгән төмүгүнән наградалары туттардылар. Амар районуттан бу күрәккә үйсөгө биристәк местә тексән диплом онны дөбүннүк беләгә үрүләк быгыга туттылар. Лия Станиславская салгыр. Быйыл аюр хахайсат нүләһеттәре үбүлөйдә хаттон 5 сылларын белетәтиләр. Тирәһин чарчысынан үгүс күрәктәр ытыллан сыл төмүгүнән бастыңнары наградалылар. Бу күннәргә айылганы бахартан карыстыгын Ден Республиканскай урухуй күрәгән төмүгә таксан оголору үртә. Амар районуттан бу күрәккә каздагы кыттыбыттан үз биристәк местәне ылары сетистиләр. Кен туттар бытьям бар бихи быйылгы үлебитер хамнас бытыр. Оюр бахарын үппатыбыт. Ол курдук бияха кихи буруюнан бир де бахар быйыл болбаты. Amma бастыкы нөмердәк орта школа вернәтчеләре бу күрәккә кыттан сыналак биристәре тутан олус йөрдүләр. Бу күрәккә кыттан мойны албага билле, менә шәбәй биристерәле. Мин аяганы ройдавытым, аны тогырам, мат кыллары ройдавытым. Аны на уятын сагаплан шатылбыппан. Онтан терилтүле хиттере аюру бахартан карыстаһыңга нехиленняга сәрәтер үләне күскә гытар. Основной үле биттен кеде бу агитационный үле болар хәтта. О курдук бу бахар бар батак бир сүрүн беришинәтә бегите агитация үлесен күһүттү быйыл. Салгы терилте манны күрәгы тиһиген быспакка гытар буланнах. Маннык тәрәһеннәр оголор кырардактарыттан айылгага карысты буллактык сыганнахалларгар, төрәбү дөйдүләрен тапты өрнәнләргәр олуг болара сарбага сух. Лия Станиславская, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма.